Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов Казан халык сәнгать һөнәрчелеге техникумы эшчәнлеге белән танышты. Тулырак алдагы видео язмада. Һөнәр сөйгәнне ил сөйгән. Казан халык сәнгать һөнәрчелеге техникумының асыл максаты заманча шартларда халык һөнәрчелеген буыннан-буынга тапшыру. Мондый белгечләр бик кирәк. Без биргән юнәлешләрдә белем алучылар бер вакытта да эшсез калмый дип белдерде техникум директоры Раушания Сәүбанова. Без төрле милләтләрне күтәрәбез һәм әлбәттә инде басым үзебезнең татар милли әйберләренә каралган. Менә шуның өчен тәрбия эшләре бик яхшы алып барыла. Хәзерге вакытта уку йортында 324 студент белем ала. Араларында мәктәп бетереп килүчеләр дә, өстәмә белем алырга теләүчеләр дә бар. Техникум базасында Татарстан президенты ярдәме белән ресурс үзәк булдырылган. Остаханәләр барысы да заманча җиһазландырылган. Биредә туристлык индустриясына сувенирлар әзерлиләр, дәүләт заказлары да кабул итәләр. Марат Әхмәтов бирегә беренче тапкыр килүен әйтте. Ул зәркән, керамика, агач уеп ясау, күн мозаика, тегү, чигү остаханәләрен карап чыкты. Марат Әхмәтов җитәкчелеккә татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе өчен махсус сувенирлар ясарга тәкъдим итте. Тормыш бит икмәк белән сөттән генә тормый. Менә кеше ихтыяҗының, аның рухи нечкәлекләре бар. Әйтик, кемнәрдер менә шундый җиһазларга, кемнәрдер рәсемнәргә, картинага, аның өстенә бит әле менә бик зур үзгәрешләр бара. Архитектура, дизайн мәсьәләсендә яңача тормышка мөнәсәбәт, биредә бит андый белгечләр дә әзерләп, күп кырлы менә кеше мәнфәгатьләренә туры килә торган һәм шуңа киләчәктә хезмәт итә торган биредә белгечләр әзерлиләр. Үз теләге белән бирегә килеп, менә бу һөнәрне үзләштерергә теләүчеләр яңадан бар икән һәм килергә әзер торучылар. Димәк, тормышта бу юнәлешләргә ихтыяҗ зур дигән сүз. Тел аерымына яши алмый. Ул мәдәният, милли гореф-гадәтләр, милли һөнәрләр белән үзара мөнәсәбәттә. Казан халык сәнгать һөнәрчелеге техникумы шуның матур үрнәген күрсәтте. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.